Роза Туктарова әлеге балалар бакчасында 16 ел эшләй. Район мәгълүмат чараларына интервью бирергә туры килгән булса да, блогерлар белән аралашуы тәүге тапкыр. Балаларны татар телендә сөйләргә өйрәтәм, татар телендә җырларга, биергә, татар гореф-гадәтләренә җырлы биюле уеннарны бик яратабыз. Әйлән-бәйлән уеннары уйнарга яратабыз. Данияр белән Мәдинә игезәкләр бик татулар диләр тәрбиячеләр алар турында. Салимовна, Кезасмановна, алар безнең белән уйныйлар, асыйлар, йоклаталар, хакиятта өйрәтәләр. Нурлат информ мин татар баласы балалар татар блогерлыгы мәктәбенең мәгълүмати партнеры балалар бакчасындагы очрашу, аралашу дустанә шартларда узды. Малай һәм кызлар проектта катнашучыларга үз сәләтләрен күрсәттеләр. Энҗе гафа киенгән кыз ул татар кызы дисеннәр. Кояшлы ил безнең ил, күгеләме гелаяз. Шундый матур кәләп эшле малай булды бит әле. Яшь блогерларда бурычлы булып калмадылар. Үз чиратларында бию буенча мастер-класс тәкъдим иттеләр. Тәрбияләнүчеләр шулай ук төшерү аппаратурасы белән кызыксындылар, җиһазларны куллану турында сораштылар. Аннары яшь блогерларга интервьюлар бирделәр. Миңа монда яры эше. Без бакчада уйныйбыз, җырлыйбыз, биебез, укырга һәм язарга өйрәнәбез. Минем төркемдә бик күп дусларым бар. Мин яратам машина белән уйнарга. Без бабаш уйныйбыз. Минем 3 бабаем бар, минем 5 әбием бар. Мин курчак белән уйнарга яратам. Әлли бәлли бәвитә, кызым йокыга китә. Кызым йокыга киткәч, әнисе кайтып җитә. Мин татар баласы проекты Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләре территорияләрендә социаль әһәмиятле проектларны гамәлгә ашыручы коммерцияле булмаган оешмаларга грантлар бирү конкурсының грант ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Резидә Гиняева, Шат Мәхмутов, Алмаз Вафин, Айгөл Сергеева, Нурлат хәбәрләре.